Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Бүген 11 ноябрь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш кенә телибез. Бүген язучы, шагыйрь, журналист, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, безнең Мирас журналының баш мөхәррире Ләбиб Леронның гомер бәйрәме, 60 яшьлек юбилее. Бүгенге тапшырубыз аның тормыш юлы һәм иҗатына багышлана. Тормыш китабыннан иң якты истәлекләрне Фәннур Хәсәнов барлады. Гомер уртасында басып торам. Артта язлар, алда күзләрем. Җырланмаган күпме җырларым бар. Әйтелмәгән күпме сүзләрем. Менә 60 яшькә җитеп киләбез. Соңгы елларда төрле жанрларда иҗат итүче авторларның булуы аеруча сөендерә. Ләбиб Лерон да шушы исемлектән. Профессиональ дәрәҗәсе өлгереп җиткән сәләтле, әдәбиятның төрле жанрларында балалар эшендә, өлкәннәр эшендә бердәй актив язучы. Иҗат гомеремдә бик күп вакыйгалар булган. Күпмедер әсәрләр язылган. Аны инде гадәттә язучылар үзләре бәя бирми, халык бирә. Мин шушы дәвердә инде иҗат иткәндә язучы булып беренче каләмнәрен тибрәткәндә, дөресрәге университетка килгәч, Казанда үземнең яшьтәшләрем белән очрашып, менә шул Улпат язучылар белән аралашкан вакытта, аларның иҗаты белән танышканда үземә әйткән идем. Акрын барган, ерак барган. Конкрет ашыгып, каваланып бармый ягында булдым мин һәр вакыт. Шушы девиз минем тормыш девизы булды инде. Менә үземә үзем ышанып җитмәгән вакытта мин инде бик ашкынып, инде бәйгеләргә дә катнашмадым. Үземнең җиңәсемне ышанган чиракта диндидер әйтер сүзем булганда гына мин шайтып калкырга тырыштым. Инде булай гадәттә читтә күзәтеп торучанрак булдым гадәттә. Кешеләр сөйләгәндә, өлкәннәр сөйләшкәндә инде Улпат каләмдәшләребез сөйләгән вакытта мин инде шул мыек астынан елмаеп торуны кулайрак күрдем. Әкренләп иҗат ителде, байтак китап язылган, 18-20 китап язылган инде. Сон артыннан куу булмады минем. Ләкин бер шундый бер кызыклы үземә үзем куйган бер максат дип әйтик, миндә шундый бер алым булды үземә калса. Төрле жанрдан чыксын дип теләдем инде. Бар бит безнең кыры балалар өчен язучы шагыйрьләребез бар. Кыры теге зурлар өчен иҗат итүче шагыйрьләребез бар. Мин инде үземнең максат куйгач, алда ук инде студентларында төрле өлкәне сынап карыйм, язып карыйм әле дигән әйбер булды. Сыналдым һәм кешеләргә дә, мин теге яшьләргә дә шуны әйтәм. Языгыз төрлесендә, язып карагыз. Үзегезнең кайсында көчле икәнне сизәргә кирәк. Көчле сизсә, мул шигърияттан да көчледер. Бәлки балалар әдәбиятында көчледер. Шунысын калкытып, шуның белән иҗат итеп дәвам итәсең. Чынбарлык раслап торганча, каләм әхле берничә әдәби жанрда иҗат итәргә мөмкин. Менә шулай төрле формада эшләү язучының фикерләү уфукларын киңәйтә. Менә бу җәһәттән Ләбиб Лерон төрле әдәби жанрларда бик уңышлы эшләп килә. Әлбәттә, ул үзенең чын асылы вөҗүде белән шагыйрь, һәм ул шигъриятта да, прозада да, һәм көндәлек тормышта да шагыйрь булып кала. Аның кагылмаган шәхесе юк. Ул яки пародия белән, яки мәкалә белән, яки җентекле иҗат юлына бәяләр бирде. Менә шундый киң кырлы талантлар, алар кайберәүләр бик нык чәчелә дип әйтәләр инде. Тегесен дә яза, монысын да яза, бөтен жанрларда катнаша, прозасы, пародиясы, шигыре, миниатюралар һәм башкалар. Чәчелми, Ләбиб чәчелми, ул талантын чәчә халыкка. Генерал булырга теләмәгән солдат юктыр ул диләр бит инде. Кемдә булса, хыялында булса, төшендә булса да инде ул генерал буларак хыялланадыр. Безнең инде ул
кыйблабыз, моягыбыз безнең Габдулла Тукай булды инде. Безнең Тукай булам дип үскән Гамил абзаларыбыз бар име. Мин дә шулай теге бу шагыйрь кебек булсаң иде, бу шагыйрь кебек булсаң иде дип, шуны теләкләрем ишемнән булган инде шул Тукай дәрәҗәсендә дип. Ләкин барбы минем шигыремдә дә бар ул ахырда мин теге әйтәм инде, бәлки мин Җәлилдер игътибар итегез, бәлки мин Токташтыр теге дип инде башкаларга мөрәҗәгать итәм, бәлки мин Хәсән Туфандыр шундый дип әйтәм дә, юк, чынлап та мин барбыр үземдер. Менә шундый Ләбиб Лерон булып күренергә кирәктер миңа. Мин инде парадис буларак бик күп шагыйрьләрнең үслубында яза алам. Бик күп шагыйрьләр менә теге үзенең кыйбласы, үзенең язу рәвеше, үзенең теге стиле булган язучыларны кабатлавы җиңел, кабатлап була. Менә җыр өлкәсендә дә парадислар бар. Алар ничек тавышын ошаталар, шуның шикелле шигырьләрен дә мин дә ошаталам. Ләкин миңа Ләбиб Лерон булып язарга кирәк. Үзем булып калу. Менә шуңа күрә Ләбиб Лерон булып калдым дип уйлыйм инде мин. Ләбиб Лерон, Лемон Лерон улы Леронов 1961 елның 11 ноябрендә Татарстан Республикасының Мөслим районы Түреш авылында Лерон Хөҗҗәт улы белән Шәргыя Әүхәди кызы гаиләсендә дөньяга килә. Бала чагы Актаныш районының Олы Имән авылында уза. Ләбиб Лерон Олы Имәннең башлангыч, югары Яхшыйның 8 еллык Киров авылының урта мәктәбендә белем алып, Казан дәүләт университетының тарих филология факультетына укырга керә. Аның журналистика бүлеген тәмамлый. Университетта укыган елларда ук Яшьли Инше, хәзерге Сабантуй газетасы редакциясендә эшли башлый. Татарстан язучылар берлегендә СССР әдәби фондының Татарстан бүлеге директоры вазифасын башкара. Яшьли Инше газетасы редакциясендә әдәбият сәнгать бүлеге мөдире, Татарстан телевидениесының балалар өчен тапшырулар редакциясендә, Салават күпере журналында әдәбият сәнгать бүлеге мөхәррире хезмәтендә, бүгенге көндә безнең Мирас журналының баш мөхәррире. Үзең дә сизмәстән ниндидер гамәлләр кыласың. Ул соңыннан билге бер вакытка җиткәч, син шул гамәлләрнең ни өчен кылынганын аңлый башлыйсың. Мин бәлки чагында дәфтәрләргә төрле әйберләр җыя торган идем. Кайберләрне ябыштырып җыям инде, төрле әйберләрне, кайберләрне язып барам анда, әйтик, җырлар, халык җырларын, башваткычлар, токмаклар, токмазалар, әбидән сораштырам иннән, мәзәкләр, әни мәзәк белән сөйләшә торам, аның мәзәкләре ишетәм, аның мәзәкләрен язып куям, халык мәзәкләрен. Менә бу минем ничектер күңелнең ичке таләбе булгандыр инде, шулай язып куеп барый. Аннан соң бу студентларда аралашканда да, Яхшы Инше газеталарында эшләгәндә дә минем янына күренекле шәхесләребез килә. Кайсы шунда каләм алып рәсем ясап китә, кайсы шунда бер дүрт юллык шигырен язып китә, токмак шунда рәсемдә подписын куеп килә, рәсем яз. Нәрсә экрандыралар инде. Шуларны кәгазьләр кала, шуларны җыеп барам мин, аерым папкаларга име. Ул мин үзем датагына куеп барам. Шушы дата шуның кулы дип кенә куям. Шул язып калдырды, шул язып калды. Менә бу теге ничектер, ни өчен җыйганын үзем җавабымча шундай белән күп җыйдым. Бөтенесен җыеп бардым. Һәм менә шушы минән башта аңламадым да. Хәзер менә шушы Мирас журналында эшкә китереп куйгачтым. Менә шушында мин аңлап куйдым. Мине Аллаһ Тәгалә дип әйтгәндә, бәләкәй чагыннан ук менә шушында итеп әзерләттергән миңа менә шуны. Син әзерлә кирәк, булар мирас. Миндә күпме хат бар, автор язучыларның күпме язучыларның фотолары бар иде. Булар барысы да мирас. Безнең мирас чыннарасында хәзер татар халкының үткәнен чагылдыручы, аның тарихын, мирасын, әдәбиятын чагылдыручы бер үзәк булып кара. Һәр бер үзәктә әлбәттә бер шәхес булырга тиеш. Менә Ләбиб Лерон дигән шәхес безнең бар. Ул озак яшәсен, безне шатландырсын һәм һәр вакытта да үзе булып калсын. Ул инде үзе хис иткәнне, үзе кичергәнне яшьтән үк язды һәм хәзер дә шулай дәвам итә. Һәм бу минемчә индрес юл. Чөнки үзен кичермәгәнне кайдандыр укыган, кайдандыр ишеткәнне язу ул әлбәттә ансы да кирәктер, ләкин ул барыбер шагыйрьне ачып бетерә алмый. Минемчә шул тонус кына язмагандыр ул. Ул жанрга аның көче җитмәде, бик күпләр шуның белән шөгыльләнә. Шуңа күрә безнең буында менә шундый bir жанрга көче җитмәгән кешеләр барса да, мин шуның белән горурланам. Кешенең кем икәнен тирәнрәк белергә теләсәң, аның туган җиренә бар. Анда яшәгән кешеләр белән аралаш, туган нигезен күр, туганнары, гаиләсе белән аралаш диләр. Безнең әлеге сәфәребез Татарстанның Мөслим районы Түреш авылына. Героебыз шушында дөньяга килә. Менә бәләкәй генә авыл
бу Туриш деген авыл, Туриниш, Туриниш. Шушы бәләкәй авылдан ничәмә күрдем шәхес. Наил абый Әйүпов. Аннан соң менә Харас абый Әйүпов. Шушында менә Мҗәгыйть абый Әхмәтҗанов шушы авылдан. Хәрбиләр дә бар монда бизнесменнар да бар бу авылда, хезмәт ветераннары менә минем әти инде ул гомер буе трактор җитте монда, атаклы тракторчы, аны инде белмәгән кеше юк бу Мөслим районында, Татарстанда. Ул зур үзе менә шушы бөтен авылның менә шушы аркылыга буйга сөргән кеше тракторы белән. Сем буйлары монда, ак буйлары бетеште. Менә шушы җирлектә гомерләр үткән инде. Кеше буларак гаҗәп җылы, ягымлы кеше. Менә ул исән микән ишнеби. Кем исән микән ишнеби? Буган коды. Шуны әйтү белән бөтен тәнгә җылы йөгерә. Инде аның белән күрешкәндә ул һәр вакыт җылмаеп, аның һәр күзәгеннән якты бер көлә. Менә ул тормышка шулай яратылган. Шулай иҗат итте дип уйлыйм мин аны. Менә мин аның төп сыйфаты мин аның әлбәттә язучы буларак юморист инде ул. Кем ничек әйтә, миңа калса ул юморист, комедиялар язучы, тормышта шатлык табучы кеше. Аның юморына хас сыйфат табигыйлык, халыкчанлык. Кам белән бирелә миңа калса. Мин аңа бер яктан шуңа сөенәм, хезмәт кешесе. Хезмәтне сойлап бер җавда алмай, бер генә профессия. Нинди профессия алсаң да, үзеңнең хезмәтеңә универсаль кеше булырга кирәк. Дөнья карашыңа миңа канагат. Канагат булып китәм. Вот, шуңа әйтәм, ул да төрле поста йөреп, акчасынан куып, нитеп йөрмәй, мәкерләнеп, кайта ул менә мактанып йөрмәй, менә мин булдырам, теге булдырам дип. Кайтып күрә белән исә белән кычаклап ала. Бу кешегә нәрсә инде? Рәхмәттән башка бер сүз әйтә алмыйм мин. Үзебезнең бала кебек өстендә ул бергә яшәдек бит инде. Ике кызым бар, бер малаем бар. Аның дүртсе бергә. Кичкене вакыттан бик акыллы инде. Ул башта космонавт булып укырга киткән, космонавт булган дип йөрде инде. Ана укуында бик яхшы укыды. Укытучылар да бик макталар инде. Булай тыңламай гына утыралар иде. Сөйләсәм Сөйләп бирәдер иде, башы эшләгән инде, әйбәт эшләгән инде. Сен укучылар арасында шәктер күңелемә бик якын булып сакланасың. Сен шук, шаян, эш сөючән, иптәшләрең белән аралашучан булып үстең. Сен бик күп үздерешлегең белән укып, эшләп, бик күп дәрәҗәләргә ирештерештең. Сиңа изге теләгем, сиңа изге догам. Безнең тапшыруның бүгенге герое гаиләсе белән дә бик бәхетле. Студентлар очраштырды. Без икебез дә ул журналистикада, мин филологиядә укыганда очраштык һәм икебез ике яктан, мәсәлән, мин Күпмарадан, ул Актаныш Мөслим ягыннан шушылай танышып киттек тә 2-3 авылны хәзер үз итәбез. Менә шушы авылда дип әйтгәндә аның кендек каны тамган. Ул шушы нигездән башлаган кеше бит. Ләбип үсә, аның белән бергә янәшәдә мин дә бераз үсәм. Аның белән бергә аның ышыгында яшәү миңа рәхәт. Ул битараф кеше түгел. Милләт өчен, халык өчен, менә безнең республикабыз өчен дә ул күйіп яши, һәр вакыт менә уйлана, ниндидер бурчлары булса, ул шушы фикерләр белән ортаклаша. Ниндидер безнең халкыбызга кагылышлы, шатлыклы вакыйгалар булса, горурлана, шатлана. Ягъни менә шундый аның битараф булмауы да безнең өчен бер үрнәк, һәм бездә менә шулай итеп үзебезнең халкыбыз өчен, милләтебез өчен, аның киләчәге өчен уйланып, борчылып, нидер планнар, максатлар куеп яшибез. Менә ул безне шуңа да өйрәтә. Глобаль фикерләргә дә, үзеңне генә уйларга түгел, менә эгоист түгел, ә менә әле якын тирәдәге кешеләр, үзеңнең милләттәшләрең турында уйланырга да. Әтиебез әлбәттә чыннан да киң кырлы кеше, ул бөтен яктан да уңган, чыннан да ул алтын кулы дип әйтәләр бит инде, ирот эшләрен барысын да эшли ала. Анасын бик тәмле пешерә торган кеше име. Язуларын инде әйтеп тә тормыйм, аның барысы да беләсез. Әти белән бик горурланам, чөнки менә кичкенәдән инде мәктәптә дә укыганда китапны ачасың бит инде, әтинең шигыре.
Бу синең әтиң мәллә дип сорыйлар инде. Хәзер дә менә хәзер оныклар инде кайтайсының балалары. Алар да без әти бабайның шигырен өйрәндек бүген дип алар да шуны шаккаталар инде. Менә миңа да инде бу горурлык хиссе тудырадыр инде кичне чактан ук. Исәмсез мин Нурихан, әтинен мин зур о татарча уйлыйм, сөйләшәм, үсәм шын татар булып. Әни Айсылу исемле, әтием Ленар Гатин, әнем иматур әни, әтием иншәп әти. Бабамның бер шигырен сөйләйм. Йөри торган урындык. Әтинең кил җикәсендә алмаш тилмәш утырдык. Энем әйтә, син әтием, йөри торган урындык. Тормыш булгач, башка эш һөнәрләргә дә эшләргә туры килде. Тормышны алып бара кирәк, гаиләне алып бара кирәк, кайдадыр эшләргә дә кирәк, кемгәдер ярдәм итәргә кирәк, ярдәм сорыйлар тегесе. Миңа төзәтеп бир әле, шуны тәрҗемә итеп, газеталар сорый әйтегендә. Шуңа күрә күпмедер вакыт менә читкә дә китеп үтте. Менә бер вафатына 10 көн кала мөдәррис агнамнан сорагач, мөдәррис абый ничек нинди үзеңнең бәя бирәсең тормышыңа дигәч инде бик күп вакытым әле-шәләй үтеп үтте диде. Шуңа күрә теге әле-шәләй дә җөрелде. Шушындый теге күп буш вакытлар күп сарыф ителде, тик тамала китте, күпкә китте. Аннан соң менә шу иҗатны хагына багышланган бик күп эшләнгән булыр дип уйлыйм инде. Ләкин менә соңгы вакытларда инде азрак дөньяны өйрәнгәч, тормышны өйрәнгәч, бик безнең бүген яшәешебездә бик күп дөрес булмаган әйберләрне күргәч, азрак мөнбәрләрдән ялган нутак тоткан вакытларны күргәч, кай вакытларны бик теге йөрәкләр әрнеп китә. Ул минем шигырьләргә дә күчте соңгы вакытларда. Менә шундый үкенеч, мин үзем өчен генә түгел, безнең халкыбыз әдәбияты өчен дә үкенеч чорлар булды менә шушындый. Инде төзелеш дип, алга дип, коммунизм дип нәрсә итеп ашканда әйтик. Дөрес аның әйбәт яклары да бар, идеология бар. Идеология бар, ватанпәрвәрлек дигән бер бар иде. Ул чагында көчле иде. Ил өчен теге ил дип инде кая ниндидер максат бар иде. Хәзер бик күбесенең бит максаты юк. Хәзер яшьләрнең дә инде күбесе чит илгә китү ягында кайгырта, каядыр барып акча дигән әйбер калкып чыкты. Мин үзем дөнья куласа ул дип саныйм. Дөнья куласа дигән сүз ул теге колесодан алынган бит, түгәрәк әйләнеп тора. Бүген менә бу аскылышта булса, менә безнең теге вазгыятьләр авыррак вакыт булса, әле безнең рәхәтеп әкренә күтәрелеп, әле bir motor күтәреш чырларда булыр дип билем. Безнең әдәбиятыбызның да, мәдәниятыбызның да хәлләребез яхшырыр дигән өметтә мин һәм киләчәккә безнең инде менә шул ватанпәрвәрлектә кайтыр дип билем. Телгә мөнәсәбәтләребездә изге урын буш тормас. Алда безнең якты өметләр, якты киләчәк көтә дип уйлыйм. Яши тәҗрибә туплыйсың дигән кебек, акыл туплыйсың, акыл туплана, акыл шарлана. Шуның шикелле шөкер итеп яшәргә өйрәнәсең. Чынлап та мин тормыш юлымда очраган бик күп укытучыларыма, ұстазларым, рухи ұстазларыма, каләмдәшләр арасында булды, шын мәгънәсендә укытучылар арасында булды. Менә шул ук дөньяга иңдергән әнием, мин тәрбияләгән әбием, әбезән әнкәйди бирде минем. Җиңгәм бар, Асия җиңги. Мин алар белән тәрбияләндем. Аннан соң минем әниемнең Рөстәм абый бар име. Аларга рәхмәтле. Аннан минем әтием Лирон бит инде име. Аның дуслары Фуат абый Садриевлар, Мөҗәгит абыйлар, шул ук авылдашлары менә миңа ихтирамлы, игътибарлы булган шушындый кешеләр булды бик күп. Рәхмәт Ходаема ди, менә шундый кешеләр очраштырганың өчен. Менә шулай безнең бүгенге героебыз Ләбиб Лерон шундый күп кырлы эшчәнлек белән яши, иҗат итә, киләчәккә ышаныч белән карап тормыш итә. Ләбиб Лерон канатлы сүзләр авторы да. Нәсел ыруын барлаган, яшәү мәгънәсен аңлаган. Киләчәгебез горурланырлык булсын өчен туган телебезне, тамырларыбызны онытмыйк.